Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Muhtaram cemaat, tağın bir mertebe forumda katnaşuşı muhtaram din ehellere. Şu bizni aydağız devam ettik. Forumda Tatarstan Respublikası hem Rusya Federasyası'nın 68 tübeginden 957 delegat katnaşa. Yengerak tübekler bizning Sakha-Yakutia Respublikası, Kırım Respublikası, Sakhalin ülkesi, Primorye krayı, Yevrey Avtonom ülkesi, Amur ülkesi, Khabarovsk krayı, Magadan ülkesi. Birinci tapkır katnaşuşı tübeklerde var. Hakasya Respublikası, Yevrey Avtonom ülkesi, Amur ülkesi, Bryansk ülkesi, Lipetsk ülkesi. Ең зор делегация yılдағы шады бетерге була, Башқұртстан Республикасынан барлығы 140 дин әхілі қатнаша. Делегатларының 900 біздің иратылар, 65 хатын қызлар чүнки біздің мәшіт мәдрәсәләр мұғалимнәре, түрлі дини газета журналларда, шейлер шуңа күрә дә біз аларны да шақырабыз. Ең үлкен делегат біздің 1929 жылғы, яғни 88 яшында, ол Оренбург өлкәсеннән соғыш ветераны Мухаммад Хазрат Габделгерәев. Ең яш делегат біздің 97 жылғы, 19 яш, Удмуртия Республикасының Можга шәһәреннән Илфат Хазрат Субаев. Біздің форумда Татарстан Республикасы президенті Рустам Нурғалиұлы Минниханов, Татарстан Республикасы Дәулет Советі рәйісі Мухаммад Шинфарид Хайруллаұлы, Бүтін дүния Татар Конгресі Башқарма комитеті рәйісі Закиров Ринат Зиннурұлы, Татарстан Республикасы Диния Назарәті рәйісі Мүфти Камил Хазрат Самиғуллин, Россия Мусульмандар Үзәк Диния Назарәті рәйісі Мүфти Талғат Хазрат Тажиддин, Россия Мүфтилер Шурасы рәйісі орынбасары, Россия Мүфтилер Шурасы аппарат жетекшісі, Мәскәү өлкәсе имам мөхтәсибе Рушан Хазрат Аббасов катнаша. Шулай ук безнең форумда Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатлары, Татарстан Республикасы хөкүмәт әгъзалары, җәмәгать эшлеклеләре катнаша. Гадәт буенча утырышыбызны Коръән сүрәләре белән башлап җибәрербез. Коръән уку өчен минбәргә Татарстан Республикасы Лениногорск районы имам мөхтәсибе Исмагыйль Хәзрәт Сыңгатуллинны чакырабыз. Хәзрәт рәхимит. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Ya Allah, özünə rəhmətini əmək etib qullarımızın көтәрәбез. Ya Rabbim, sen bizim dualarımıza cavab verüşə. Ya Allah, bu jilişlərimizni mübarək qıl. Ya Rabbim Allah, dinimiz üçün, cəmiyyətimiz üçün, vatanımız üçün, millətimiz üçün xeyirli bir jilişlərdən bulğa. Ya Rabbim Allah, özün nasib eylə. Rabbana atina fid dunya hasanə və fil ahireti hasanə və qina azabən nar. Bi rəhmətikə ya Erhamur Rahim. Allahu Muhtaram cemaat, selamlау үшін сөзні Татарстан Республикасы президенті Рустам Нурғалиұлы Миннихановқа береміз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Хөрмәтле хәзрәтләр, сезне барыгызны шын күңелдән Татарстанда республика җитәкчеләре исемендән, шәхсән үземнең исемемдән сәламлыйм һәм безнең форум уңышлы үтер һәм күп файдалы фикерләр тудырыр дип уйлыйм. Без менә 8нче тапкыр бу форумны үткәрәбез. Әлбәттә, бу бик мөһим һәм кирәк җыен. Без бөтен Россиядән сезне чакырып, менә үзебезнең телебез, динебез, гореф-гадәтләрне саклау буенча күп кенә мәсьәләләрне сөйләшәбез. Әлбәттә, без бүгенге көндә бик зур эш алып барабыз. Ислам динендә, ислам илләре белән эшләү буенча менә әле кичә генә бетте безнең бик зур форум Грознойда. Анда менә бу Россия ислам илләре дигән стратегический группаның эше барды. Бүген менә Казань саммит бара. 50 илдән анда катнашучылар
бизнес, политиклар. Һәм менә бүген инде без сезнең белән монда форум үткәрәбез. Алла теләсә иртәгә барыбыз бергә Булгарга барабыз. Болгар җыены алдында безнең менә шундый җыела торган тәртип бар. Мин теләгем шул, бөтен булган үзегезнең уйларыгызны, фикерләрегезне менә монда уртакка салып сөйләшергә мөмкинлек бар. Һәм бүген көндә бик күп эш эшләнә. Әлбәттә без сезгә таянабыз. Мәчетләр торгызыла, китаплар басыла, күп кенә уку мәсьәләләрендә мәдрәсәләр аякка бастырыла. Ул безнең милләтебез өчен, безнең өчен бик мөһим. Әлбәттә, әгәр дә без үзебез турында үзебез кайгыртмасак, безнең өчен бу мәсьәләне бер кеше дә хәл итәчәк түгел. Әлбәттә, бу мәсьәлә Татарстанда уңайрак хәл ителә. Мин аңлыйм, читтә яшәүче безнең милләттәшләребез өчен бу мәсьәлә авыррак. Һәм шуңа күрә без бердәм булсак, biz bu мәсьәләләрне җиңелрәк җиңә алабыз һәм хәл итә алабыз. Мин яңадан сезнең вакытыгызны алыйм, күбрәк сезне тыңларга исәбебез бар. Сезгә уңышлы эш, рәхмәт барыгызга да. Хәзер халкыбызның мәнфәгатьләре өчен зур хезмәт куйган хөрмәтле дин әһелләребезгә, Мөхтәрәм Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнехановтан Татарстан Республикасы дәүләт бүләкләрен тапшыруны үтенәбез. Татарстан Республикасы Президенты указы нигезендә мәдәниятне һәм рухи әхлакый традицияларны үстерүгә, тынычлыкны һәм конфессия татулыкны ныгытуга зур өлеш кертүләре өчен Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы исем Чиләбе өлкәсе Магнитогор шәһәренең 92-нче мәчет мәхәллә имам хатибы Сөмбеле ансамбле җитәкчесе Гаффаров Ильяс Вагыйз улына бирелә. Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы исем Башкортстан Республикасы Балташ мөхтәсибәте имам мөхтәсибе Балташ муниципаль районы район мәдәният сарае муниципаль автоном учреждениесенең 18-нче гасыр мәгърифәтчесе Габдулла Галиев, Батырша музее мөдире Шәйх Хайдаров Рафис Муладдар улына Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы исем бирелә. Татарстан Республикасы Президенты буйрыгы нигезендә Алтай крае мөселманнары диния нәзарәте үзәкләштерелгән дини оешмасы рәисе Барнаул шәһәре Җәмигъ мәчете мәхәлләсе имам хатибы Алтай крае татарларының милли мәдәни төбәк мөхтәрияте иҗтимагый оешмасы әгъзасы Әхмәт Галиев Фәхим Мәснәви улына Татарстан Республикасы Президентының рәхмәте белдерелә. Россия Федерация мөселманнары диния нәзарәте үзәкләштерелгән дини оешмасы Мәскәү Җәмигъ мәчете имам хатибы Зарипов Ислам Әмир улына Татарстан Республикасы Президентының рәхмәте белдерелә. Чувашия Республикасының Кана шәһәреннән Ремис җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте директоры Юсупов Минхайдар Абдулкаюм улына Татарстан Республикасы Президентының рәхмәте белдерелә. Рәхмәт, Рөстәм Нургалиевич, без мөхтәрәм имамнарыбызны шушы зур бүләкләр белән котлыйбыз. Хәзер форумның кунакларын сәламлау өчен Татарстан Республикасы диния нәзарәте рәисе мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллинга сүз бирәбез. Рәхим итегез, хәзрәт. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хөрмәтле Рустам Нургали улы, мөхтәрәм муфтилар, имамнар һәм җыенга килгән кунаклар, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de bulay diye beyte. Estaizu billah. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. Ey müminler, barşağızda bir bulup Allah arkanına, yani Kur'an hükümlerine nıklab yapışığız. Tarqalıp ayrılmağız. Bir-birigizge düşman idegіз. Ул сезнең күңелләрегезне берләштерде.
Аның нигъмәте белән кардәшләр булдыгыз ди. Без бүген шушы сүзләрне үзәккә куеп бирәгә җыелдык. Мөселманнар һәр вакыт бер өммәт булырга тиеш һәм иманнары нык булган саен араларында кардәшлек җепләре, бердәмлек хисләре ныгый. Мөселманнар арасындагы бердәмлек безгә бу дөнья эшендә, ахират эшендә кирәк. Иң начары бәхәс, ызгыш һәм мәгънәсез каршы торуларга бирелү. Мөселманнарның таркау булуы нинди нәтиҗәләргә китерүен хәзер бөтенебез дә күрә ала. Сөйкле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә үзенең бер хадисендә Аллаһу Тәгалә җәмәгатькә тупланган мөселманнарны адаштырмас. Аллаһ субхану ва тәгалә җәмәгать белән бергә булганнарга якын тора ди. Шулай ук аерылганны аю ашар, бүленгәнне бүре ашар дигән татар халык мәкале дә барыбызга билгеле. Аллаһ субхану ва тәгалә барчабызны да төрле итеп яраткан һәм кай вакыт бер мәсьәләгә карата фикерләребез дә төрле була ала. Ләкин моңа карап кына без бер-беребезгә дин кардәше булудан туктамыйбыз. Төп кешебез бердәмлек. Бу уңайдан бүгенге форумның әһәмият аеручы зур. Ул йөзләгән татар имамын, зыялыларын һәм башка рәсми затларны җәмәгать итеп туплап, күңелләрдәге изге теләкләрне җиткерү, ниятләр белән уртаклашу һәм Россия мөселман өммәтендә барган проблемалар хакында фикер алышу мәйданчыгы булып тора. Быел, иншааллах, без Болгар Ислам академиясын ачачакбыз. Ул киләчәктә дә бөтен дөнья мөселман мәгариф үзәгенә әверелер дип өметләнәбез. Белем алу һәр мөселманның бурычы. Әбу Ханифа хәзрәтебез әйткән: Аллаһ үзенең кулларыннан галимнәрне хөрмәт итә дип. Карагыз, ничек итеп Аллаһу Тәгалә галимнәрнең дәрәҗәсен күтәргән. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Без Россиянең татар дин әһелләре мәдәниятыбызны, телебезне һәм үз милләтебезнең үзенчәлекләрен саклау өчен җаваплы. Зур галимебез Шаһабетдин Мәрҗани рахимуллаһ язган: "Эш әйбер диндә юк, әмма динне саклый." Ягъни динебездә эш әйбер булмаса да, бу эш нәрсә динебезне саклый. Буларның берсе милли тел, икенчесе милли кием, өченчесе милли гырыф гадәтләребез. Бу сүзләре белән галим татарларның милли үзаңын саклап калу белән без милләтебезне һәм халкыбызны саклауга да ирешәчәкбез дигән фикерне җиткерә. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Аллаһ субхану ва тәгалә барыбызга да ныклык һәм сабырлык бирсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Хәзер сүзне Россия мөселманнары үзәк диния назараты рәисе мөфти Тәлгать хәзрәт Таҗетдинга бирәбез. Рәхим итегез, хәзрәт. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Muhterem Prezidentimiz Rüstem Efendi Nuraliyoğlu, Prezidium ağzaları, din bobinde muhterem aziz kardeşlerim, hazretler, cümlenizni bu 8. jiyın bilen, can konulimden tebriklep selamlayayım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu. Allah Rabbul Azze evvel ahırların hayırlı kılsaydı. Jiyın milletimizde ömürden birbirinin arasında dostluk muhabbetini artırığa, cemiyet aldığında turgan ulu meselelerini kengişip, akıl bilen, tecrübe bilen ortaklaşıp, hal itüge yöneltirgen idi. Hazır güne Kamil Hazret, o ayet-i kerimeni isimizge düşürdü. Ol Tataristan dini nazaratının da, Özek dini nazaratının da büyük küp, bugünkü günde 80 artık nazaratının ustaflarında da, nizamnamelerinde de var. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا Allah'ın nık arkanı Kur'an-ı Kerim'e yapışığız, ayrılışa kurmegiz diyen ayet-i kerime. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem اِلِّنَّ اللّٰهَ لَا يَجْمَعُ اُمَّتِي عَلَى الضَّلَالَ Allah Rabbim benim ümmetimde bir kayşanda
sataшу, adашуға бірге жимас деген mübarek sözü de var. Ömürden indi 1400 yıldan artık Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin 3 sahabesi radıyallahu anhum izgi Bulgar'a kelip Allah'ın dinin tarata başlagan vakittan birli milletimiz şu mübarek din arkasında tuğan tilinde, milletinde, urf adetlerinde hem in izgi Allah'ın in olu bölegi iman, İslam nimetin saklap kildiler asırlar boyuna. Ne kadar milletler, halklar arasında da örnek bulup, dürüstlükte bulsun, saflıkta bulsun, hizmette bulsun, ütkinlikte bulsun, örnek bulup yaşap kildiler. Bunu hazır yine başkalarımızın kazanının en mukaddes örneği Kreml'de Muhammed Emin Han, Mahmud Han, han amlarının yakınların yer koynuna yanadan cenaze bile uzattık. Bu izgişte imamlar gana tügül, belki muhterem prezidentimiz Rüstem Efendi Nurali oğlu da, devlet erbapları da, kadirli aksakalımız, Respublikanın birinci prezidenti Mintimir Efendi Şerif oğlu da katnaşıp uzattık. Nice yüzyıllar ütken bolsa da isimleri de hatırımızda hem bugün yer koynunda şunda koyuldu. Bizning vatanımızın tufrağından yanıdan tufrağına kaytarıldı. Ütkenlerinin de dünyadan izlerin kaldırıp ilimizin birdemlik tatulığın, azatlığını da yaklap. Sonundan ol devletimiz Rusya büyük ilinin 193 millet halkını birleştirgen devletinin negiz taşı bulup devletimiz kirdi Allah'a şükür. Bugün de su kul suzup tügül bütün tübeklerinin arasında örnek bulurluk. Her vakitte tilge alırlık. Son yıllarımızda devletler ara ütkerletirgan siyasi bolsun, mine bu kazan samit şekillik bolsun, riyazatta, sportta, bütün nersede örnek bulurluk derecelerge Allah'a şükür yetişti. Şularının üstüne belki şunlarga negizde bulgan dinimizge ehemmiyet devlet yetekçilerinden. Bu Bulgar Akademisi hakkında da söz kuzgatılgan vakitte hıyal gınaydı bundan 30-40 yıl elek. Jılı Bulgarlarga baradır idik. Abına. Göz yaşları bilen. Bugünkü günümüzde bütün ilge beyrem ettirip, şit ilden konaklar bilen rahatlanıp, kuvanıp, elde jılıyız, lakin ol göz yaşlarımız kaygı tügül. Belki şatlık hem şükrana göz yaşları. Anda dua kılıp kaytabız. Janadan dertlerimiz artıp kayta elhamdülillah. Tevbelerimizni kılıp, namazlarımızı okup, jana meşitlerinde de namazlar okup, bugün bir neçe aydan sonra Allah nasip etse Bulgar İslam Akademisi de açılacak. Anarga zor ümitlerimizni bağlıyız. İlimizin yetekçisi Vladimir Vladimirovich Putin şunlarga bütün kuvveti bilen, bütün ihlası bilen dert verip Tataristan'ın yetekçisi muhterem Rüstem Efendi Nurali oğlu Hanov, birinci prezidenti Mintimir Efendi Şerif oğlu aksakalımız tik ilagine oturundu kırığa koyup şu izgi işke bütün akıllı, bütün tecrübesi, bütün ütken sözleri bilen hizmet etip durgan vakitinde buna biz imamlar 58. forumga jıyılgan vakitte da anlık prezidentler, devlet yetekçileri, devlet hizmetçileri bizning vazifani işlemez. Yerden birilerine min şükrana.
Biz bunu küttük, ümit ettik. Şulay devlet bile halk, imamlar da şu devletinin, ilimizin birdemligine, tatulığına, halkının da terbiyeli bulup, şundan da vatanımızın izzet ham derecesi artığına, hizmet etken vakittağına, şul vakitte biz dünyadan tınış, emin, inne lillahi ve inne ileyhi raciun, barımız Allah'a kaytabız deyip, mengelikle de köşüğümüz mümkün. Aldığımda Riza Lütfi'ye. Bu 8. forumdun. Bu eybirlerin kubisi ilkiki forumlarda da eğitilgen idi. Lakin in birincisinde kurabız. Отмечено, что радикальные идеи, распространяемые отдельными экстремистскими структурами, действующими якобы от имени мусульман, противоречат исламу, представляют собой угрозу для поддержания мира и согласия в обществе. İkinci punktunda көп мақаритырған болсақ та, яңадан да по подготовке высококвалифицированных кадров, специалистов для российской мусульманской уммы по укреплению межнационального и межконфессионального мира и согласия. Яңадан да, ақырына қадар келіп жеткен уақытында да активизировать усилия мусульманского духовенства и научного сообщества по разработке учебников и пособий по исламу, организации экспертизы мусульманской литературы, совершенствовать систему распространения религиозных изданий и средств массовой информации. Бұлардың арасында мәхәллелерімізге, тұрмышымызға қатнашқан бек керекли қарарлар, fikirler бар. Lakin akademiyalarını aşıp kına, medreselerini aşıp kına iş bitmey. Kitaplarını bastırıp kına bitmey. Allah Rabbul İzzet Kur'an-ı Kerim'inde bizden enik bulgan halklar turunda da kemeselil himari yahmilu asfara. Kitaplar tiyegen işekler şekillik bula kurmegiz deyip Allah Rabbul İzzet Kur'an-ı Kerim'inde idi. Biz hizmette bulurga tiyişli. Bu profesiyona tugul imam bolu. Hizmet, Rusçasında slujeniye. O slujeniye da 7-8 saat bilen şekillenmey. 24 saat. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eyte Allah Rabbul İzze her bir bendesine tevlikte 24 saatinde 360 tapkır qaraydı. 24 saatini bölüp qarağız, 360'a 4 minut gelip çığa. Her bir minut sayın Allah görüp tura benim işimni. Devlet kine tugil, halk kine tugil. Allah görüp tura. Allah Rabbul İzze Kur'an-ı Kerim'inde وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةً يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Arağızdan şundi ümmet bulsun, şundi Türk'üm bulsun. Alar, yakşı işlerge öndeşiler bulsunlar. İzgi işlerini kuşur işler bulsunlar. Ya naşar işlerden, kilişmegen işlerden, Allah'a da bendege de yaramagan işlerden tıyışılar bulsunlar. Alar hem alarga iyergenler yine dünyada da ahirette de kutulurlar diye. Şulay bulgan vakitte bunu hünergine ittirip alı tugil, beliş mullasıgına bulurga tugil, kişinin niçik sıylar, niçik hürmet itirir karab tugil, belki her kimini tigiz görüp, her kimge Allah'ın sözün, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sözün, Allah'ın dinin, bütün akılımız bile gene tugil, bilimimiz bile gene tugil, yüreğimiz bile jitkirge tırışırga gerek. Şulay bulgan vakittağına hizmetimiz ornuna jitkirilgen bula. Birlikte asırlar boyuna imamlar bir nindi zırpat almadılar. Gerek vakitinde sabanını da tuttular, kürekni de, şalgını da, senekni de tuttular. Hizmet de ettiler. Bir gün gelir Allah nasip etse, şu kadar itibarlar görsetilgen vakitinde görüp durabız hazır. Dini terbiyede, halkını ağartu işleri de, devletinin vazifasını evrilip kile. Devlet şunun mühimligin
ehemmiyetini anlap kile Allah'a şükür devletimizin yetekçilerinde de. Bütün dünya kaynap durgan vakitinde, İngizgi urunlarda da bıratna bırat yitirip soğuş bilen barıp kan kıyılgan vakitinde biz kurabız bunun negizleri koyan çıkkanların. Kişegine Siriye tağın bombalarını yağdırdılar Amerikanlar. Ulu devletler kilişip bite almıyor. Yalnız bizning ilimiz, yetekçilerimiz. Biz soğuş şukmarları tugul, bir kimni basıp alırga, bir kimge soğuş bilen barıga niyetimizde yok. Özümüz tınış, sağ bulık, lakin haklık, kanun bulurga tiyişli. Международные правила, prava, en üstün bulurga tiyişli. Birleşken Milletler Uyuşması arkalı bütün nerselerini kengeş bile ütkerek. Dip durgan vakitinde biz kurabız. Bu soğuş şukmarlığı maksatlarından milletler, türlü din ehilleri arasında soğuş kına çıkarı tugul nefret, bizi şunu, hatta bir milletten bulganlarının da, asırlar boyunda Mısır'da, Irak'ta, Suriye'de, Müslümanlar da, Hristiyanlar da yaşayıp durgan şularının arasında hatlikte, kan kıyılarga hattik barıp jeytü bir-birisini ötürüşülerge jitken vakitinde bizning ilimizde 193 millet, halk. Şunun için mine bu meseleler, поддержание мира и согласия в обществе bulsun. Bu radikal geçenilerga, ekstremizmga, terrorizmga karşı bulu, devletinin tilegen tilegine tugul bizning her kaysımızның balalarımız da, onuklarımız da var Allah'a şükür. Tuğan ilimiz var. Kayandır kilmegen biz, kilimşekler tugul. Anın tınışlığın saklav bizning izgi buruşumuz bulurga tiyişli. Emini hiç şiksiz her kimle tin ittirip kuru. Birinci sözlerinde ok. Muhterem Prezidentimiz de, Kamil Hazret de söylegen sözlerinde birdemlik ayrılma durumda. Biz elgi günü bizge katlik, yana nazaratlar yasavlar, İskilerin tütüler, felenler, 20-30 mahallede ayrım nazarat. Kaysı nazaratka karavda mı ni bizning hizmetimiz? Allah'ın bendesi kulu biz, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ümmeti diyen vakitte, mında oturgan vakittağına tutugil, çıkkandan sonra, bir-birimizge niş yitirip yerdem itişirge, bir-birimizge imamlar da yerdem itişmesek, din ehilleri yerdem itişmesek, halk kimden örnek alsın? İmamlar halkka yerip jüritirgan bolsa, ol halktan nerse kütüp bola. İnneke la tehdi men ahbabte velakinnallaha yehdi men yeşâ. Sen özün tilegen, süygen bendenigine hak yolga kündüre almazsın diye Allah Rabbul İzzet Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gede. Lakin bizge ümmet buluguz. Siz imamlar tüzük bulsağız, birden bulsağız, ümmetke ting bulursunuz diye Peygamber Allah Rabbul İzzet Kur'an-ı Kerim'inde. Ümmetke ting bulursunuz. Hem cennetke kirgen vakitte da diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her imam özünün avulu, özünün şehirinde, özünün yaşayan orundaki halktan cennetke kirerikler kirip bitmişi şul cennetinin işigi yanında kütüp durur. Ya Rabbim bu namazga kildi. Ya Rabbim bu Kur'an meclislerinin ütkerediri. Ya Rabbim bu feleni deyip Allah için guvahlık verip durur diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şahitler. Şunlara göre de işimizni kimdir kursun? Gazetece, internette brendi maktav sözleri bulsun, dip tugil. Allah göre, min Allah'ını görmesem de. Allah'ın yaratkan dünyası var, yaratkan bendeleri var, mahlukları var. وَقُلْ يَعْمَلُوا فَسَيَرَ اللّٰهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ وَالْمُؤْمِنُونَ. Amel etiniz, tırışığız, bütün yüreğiniz bilen, bütün ihlasınız bile tırışığız. İhlas bulmadıysa ul amel yukkaşığa. Allah'ın ilçesi imanlı bendeler amelleri gözünü kurur.
Biz bulak hem mükafatını bu dünyada değil, mengilikte kütebіз. Bu dünyada da birbirimiz bilen kuruşuge, birbirimizge yardım itişuge, jitişe almasak, biz bit mengilikni tağın kütebіз, cennetlerin kütebіз, ümit itebіз, Allah'dan her bir namazımızdan soruyuz. Andan işik sıyışırız. Siz dünyada da sıyışa almadınız. Barığız diginde deyip Allah Rabbul İzze azabı şiltesi ut urnuna jiteklettirse. Şunun için de bizim üstümüzdeki vazife öz balalarımızın, unuklarımızın değil, her imanlı kişinin, her Müslümanın vazifesi. Ku enfusakum ve ehlikum nara özünüzü de yakınlarınızı da, balalarınızı da, ailenizini de hak yolga kündürege tırışığız, ut azabından saklarga tırışığız deyip Allah Rabbul İzze buyuruyor her kimge. Lakin imamlarının göz aldığında bütün halk, bütün tiresindeki bulgan kişiler milletine, dinine karamışı. Ud'u ila sabili rabbike bil hikmeti vel mev'izetil hasene ve cadilhum billeti hiye ahsen. Allah'ın yoluna önde gez. Önde gez. Şakırız. Hikmet bilen, hikmet degeni Kur'an-ı Kerim'de akıl bilen, suğun uylap neticeleri neste bulur. Bularını bütünsünü iseplegiz. Vel mev'izetil hasene kurken vaaz bile. وَجَادِلُهُمْ بِالَّتِهِ يَحْسَنْ Tartkalaşırga jitken vakitte da ananı babanı diyen sözlerini kullana körmegiz, yumuşak kına, sıypap kına itirip işinizni alıp barığız deyip Allah Rabbul İzze Kur'an-ı Kerim'inde bizge kuşa, buyura, imamlarga bilhassa. Çünkü mine bu ekstremizmni da radikalni tečeniyalarında bunlar bütünüsü iskustvine eğilimler, uydurmalar. Neden itirip çıkarıldı? Müslümanlarını hem bir gerek de İslam dininin kıyafetsiz, yemsiz itirip, dikarlar, vahşiler itirip kursettir için. Milletlerini birbirisinden bizdirir için. Türlü din ehilleri deyip etken vakitimizde Allah hakkına Müslümanız ki, Hristiyanız ki, İhudiyiz ki, Budist ki dinler var mı ne? Biz yine atıyız onu. Lakin itikat kitaplarımızda atabız Adem Aleyhisselam'dan alıp Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e kadar Nuh Aleyhisselam'da, İbrahim Aleyhisselam'da, Musa Aleyhisselam'da bütünüsü de bilgenleri de bilmegenleri de minhum men kasasna aleyke ve minhum men lem naksus aleyk. Peygamberlerden biz sana Kur'an-ı Kerim'de eytkenleri de var 20'den artığı. Lakin anda iske almaganları da var. Bir halkını da peygamberlersiz kaldırmadık deyip Allah Rabbul İzze eyte. Şunun için Sanskrit mi, Felen mi, Elleki mi deyip burungu dinlerinin kaldıkları itirip etken vakitte de imanlı kişi, Müslüman kişi bir kaşanda tiltiş giydirmez. Belki ul Allah'ın peygamberi bulgandır deyip. La nufarriku beyne ahadin min rusuli. Allah'ın ilçileri arasında bir sesinde ayırmayız. Dinde uzuşu, meşit şirkevlerini kubeytu bilen, bizniki zurrak bulsun, maturrak bulsun, falan bulsun deyip anın bile tügül, işlegen işler bilen. Şul meşitleri bizde nişi gittirip yaşayız. Nişi getirip Allah'ın dinini öğrenemiz. Çıkkandan sonra da nişi getirip yürüyüz. Şul din, dinun nasiha, dinul kingeş dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ulularga da, kişilerge de, alimlerge de, nadanlarga da, bütünüsüne citkiri bulurga tiyişli. Şunlarga göre de bu vazife bir gün bile bitmiyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadis-i şeriflerini bilesiz. Ahir zamanda meşitler de küp bulur. Bik matur da bulur. Allah'ını maturlavga bik itibar da birirler. Bizerler. Lakin birevinin 100 diyesi bulgan şekilde. Birisi aksak, birisi tuksak, birisi sokar, birisine de ol diye de atlanıp olmuyor. Şunun şekillik ultulu meşitte de
bir imanlısı da kalmaz diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Biz mınsısında uylarga tiyişli. Tüs kıyafet bilekine tügül, her gündelik işlegen işimiz bilen. Devlet yetekçileri, prezidentlarımız, üzerinin ne kadar meşakkatleri, mınnan gına tügül, mınnan. Özümüzün, ilimizin içindeki yine meşakkatler tügül. Devletler, hükümetler arasında bulgan bugünkü iskitkiş, katlaulu, ağır haller bulgan vaktinde, bütün pişmaklarında soğuşlar kaynagan vaktinde, indi bizning ilimizin granitsalarına hatlik NATO'nun askerleri, raketleri kilip jitken vaktinde, biz jinsizganıp, tınışlıkны urnaştıruğa, tınışlık bulduyken, selamet akıl bilen, bir demlik de tatulukta kileşek. Sözün ütmese hiç bulmasa örnek bilen. Bir kimge de hatta öz balana da bugünkü günde sözün ütüğü mümkün değil. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o zaman ahir zamanlar kelgen vakitinde kenizek özünün hocasını tudurur. То есть служанка родит своего господина деген сөз. Ул деген сөз өз балаңа хожа бола алмассың деген сөз. Шунарға көрә дә уйлык иртәгә ничек була? 5 ел, 10 елдан соң нәрсә була? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem uylарға кушкан. Кыямат җитсә дә, җир күкләр титри башлар торган булса да, әгәр өлгерсәң, oturta тұрған alma ağaçını mı, şiyengini mi oturtup kal. Ol da senin amel defterine yazılır di. Ey dünya kayını indi, bitti indi deyip kılgan hizmetini taşlama. Kıygat tayip alma. Deyip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şunlarga göre de meşitlerimizde bine hazırgine bunda en ulu yaştaki Hazret nice yaşta deyip ettiniz? 88'de. 88 bilen 75 arasındaki hazretler, 70 bilen 88, 90 arasındaki hazretler mahallelerimizde 60-65%, kaybır ülkelerde 80%. Dağın 5 yıldan 7 yıldan soň ne bula? Kullu etin qarib kiletirganlarsa her kaysısı bek yakın. Bir akademiyemiz bilegine anı kıtılı alırız mı? Anda bizden 100-120, 150 bulsun diye. Ol bit kaymağın ezrile onda. 50'şer 60'şer gına okugan bilen neste bulurdu. Ol meşitlerimizde kimler hizmet itirdi. Şunun için cin sızganıp her bir imam özünün işinde, özünün avlunda, özünün şehirinde ezirlerge tırışırga tiyişli. Hiç bulmasa kurslarga jiberip, hiç bulmasa 1 yılga, 2 yılga bulsa da ittirip, ansası da yarar. Biz bunlarga tırış atırgan bulsak, mene şu akademiyasına, medreselerimizge nişi getirip, devletten de Allah'a şükür ulu yardımlar bulgan vakitinde ansısına da bulur. Lakin bizning tilek bulurga tiyişli, günübüzligine ötkerü tügül, bularını barısını iseplev. Çitillerde okup kaytkanlar, hazır yüzlegengine tügül minnegenler. O salıngan meşitlerge, alar urnaşatırgan bolsa, ol igillar, daişler andağına tügül, bunda da ürşiyecek. Her bir rayonda ilimiz boyunca gerek, kaysıgına pişmağına qaraytırgan bolsaң da, özügiz bilesiz bik yakışı. Tulgan. Alarını güç bilen cebir bilegine tügül, mene şu körkem vağız, halıkını saklap kalu, halıkka terbiyeni biru. Bunun izgi vazifa ikendigin biz anlarga tırışırga tiyişli. Hem başka millet kişilerine de, başka yollardan yürüyenlerge de, başka itikatta bulganlar bile de, anlaşu yolların, şunun için hacdan son her bir işraşu, her bir konferansı, her bir seminer, forumlar şul hacının savabına eriştirecek. Eğer de biz birbirimiz bilen anlaşunu maksat itirip kuyatırgan bulsak, Edem balası, Havva balası ikenligini ismimizge düşürsek, Allah'ın kulu, Peygamber aleyhisselam'ın ümmeti ikenliği bizni unutmasak. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Her kiler sözü bizden Россия Müftüler Şurası Reis Orunbasarı, Moskova ülkesi müftiye Ruşan Hazret Abbasov'a veririz. Rahmet Hazret.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد Hürmetli Prezidentimiz, hürmetli Prezidium a'zalari, hürmetli bizning muftilarimiz, imamlarimiz, sizlarni chin ko'ngildan ham Alloh taolaga yaqin bo'lgan in izgi islom salom bilan salomlayman. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh. Шулай ук рөхсәт итегез, Россия муфтилары шурасы һәм Россия Федерациясы мусульманнары диния нәзарәте раисе исеменнән хөрмәтле булган муфти Шейх Равил Гайнетдин тарафтан аның безнең багышланган 8-нче бөтен Россия татар дин әһелләре форумына мөрәҗәгать намасын укып чыгарга. Россия муфтилары шурасы һәм Россия Федерациясы мусульманнары диния нәзарәте исемнәремнән Sizni ихлас күңелдән сәламлыйм. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи таала ва баракатух. Аллаһ субханаһу ва тааланың Раббыбызның сәламнәре, рәхмәтләре һәм бәрәкәтләре сезгә барыгызга булса иде. Быел илебезнең тарихында чыгармасыз бөтен Россия халыкларының тормыш тәртипләрен һәм барышларын кардинал рәвештә үзгәрткән әһәмиятле барылыш вакыйганың инкыйлабның, ягъни революцияның 100 еллыгы килеп җитә. Совет хакимиятенең иҗтимагый икътисади курсы бер мәгънәле булса да, дингә каршы сиясәтенең хаталык булганы шик бер дә тудырмый. Бүген 100 ел илек башланган актив атеистик пропаганданы, артыннан килгән бөтен диннәрнең гыйбадәтханәләрен, Котычкыч җимерүләрне һәм дини уку йортларын ябуларын, дин әһелләренә булган аяусыз репрессияларны искә алмаска мөмкин түгел. Шуның белән бергә татар халкында бу сиясәт тагын берничә факторлар белән ауырландырган булды. Аларның арасында моңа кадәр 10 гасыр дәвамында күп буыннар, галимнәр һәм мәгърифәтчеләр яза торган, меңнәрчә чыга торган китапларның, газеталарның һәм журналларны тел графикасын икеләтә үзгәртү һәм бөтен мусульман дөньясының уку йортларыннан алда барганданында казанган дин галимнәре гына түгел, күп Россия мусульман халыкларының милли интеллигенция чәчәкләрен үстергән татар мәдрәсәләрен ябуы иң һәлакәтле булып чыкты. Шулай итеп, күп гасырлы рухи традиция белән элемтәне юк итү тотынып каралды. Әмма дини үсешенә зур зарар китерсә дә, бу омтылу уңышсызлыкка дучар булды. Аллаһ субханаһу ва тааланың рәхмәте белән безнең танылган галимнәребез, аларның арасында Галимҗан Боруди, Резаудин бин Фахреддин, Муса Беги, Кашаф Тәрҗемәни, Габдуррахман Расули, Шакирян Хиялетдин, Габдулбари Иса, Ахмеджан Мустафин, Ахмед Заки Сафиуллин һәм халкыбызның башка каһарманнарның тырышлыгы белән буыннарның рухи күчәленчелек тулысынча изелмәде. Без, хөрмәтле хәзрәтләр, шушы ин авыр әзерләү заманында безгә һәм яшь буыннарга кайчандыр яп-якты нур чәчә торган татар илаһетенең учактан калган пыскып яна торган күмерләрен саклаган әлгерләргә чиксез рәхмәтле булырга тиешбез. Ләкин безнең рәхмәтләребез сүзләрдә һәм дугаларда гына түгел, иң мөһиме аларның данлыклы гамәлләрне дәвам итүдә. Алар яндырып җибәргән учак яңа көч белән яна башласын һәм киләсе буыннарыннан юлларын яктыртып, көннәрен җылытып, глобализация һәм экстремизм үтә зарарлы вируслардан саклап, бабаларыбызның рухи мирасын яңадан торгызуда һәм популярлаштыруында булырга тиеш. Өмет итәбез. Бу әһәмиятле вазифаны оештырылган безнең Булгар Ислам Академиясы
чынлап зур фәнни тикшерү академик үзәге булып, бөтен дөньяга татар дини мәктәбенең гуманистик кешен ачып үтә алыр. Форумда катнашучыларга уңышлар һәм нәтиҗәле эшләр телим. Аллаһ Тәгаләнең ярдәме булсын һәм дә киләчәк булган мүбәрәк безнең Рамазан айларыбыз һәркайсыбыз өчен мүбәрәк булсын. Муфти Шейх Равил Гайнетдин, Россия муфтиләре шурасы һәм Россия Федерациясы мусульманнары диния нәзарәте рәисе. Хөрмәтле хәзрәтләр, шулай ук рөхсәт бирегез, ике генә фикер әйтеп куярга, чөнки чынлап та бу форумга әзерләнгән вакытта безнең беренче утырышлар булды. Без уйладык, ничегрәк безнең бу 8нче форум үтәр дип, һәм дә киләчәге ничек булыр. Чөнки чынлап әлегә бик матур җыелышларыбыз, мәҗлесләребез, без очрашабыз, күрешәбез, аның да безнең халык әйткәнчә бер күрешү үзе бер гомер. Әмма ләкин алга таба шушы форумда алган фикерләрне, шулай ук урта килгән төрле булган мәгънәләрне әлбәттә без үзебез белән алып, үзебезнең мәхәлләләребездә, мәчетләребездә актив рәвештә кулланырга тиеш. Чөнки бүген әйтәбез, яшьләр Аллага шөкер безнең имамнарыбыз да хәзер хезмәт кылалар Россиянең төрле почмакларда. Һәм дә кызганычка каршы без әйтәбез, бик әз безнең татар халкы мәчетләребезгә килә. Әмма нинди генә биек иштырабыз, мәҗлес булсын, я Мәүлид ан-Наби булсын, я башка булган шундый кирәкле бүгенге көндә сәхнәләрдә төрле булган программаларны безнең халык Аллага шөкер килә. Шуның өчен күренә, без үзебезнең мәчетләребездә генә түгел, мәчкә кеше килә Аллага шөкер, әмма шулай ук мәчеттән чыгып, шулай ук яшьләр белән, үзебезнең татар халкы белән бергәләшеп эшләргә тиешбез. Бу фикерләрне дә бу сәхнәләрдән әйтеп куйдылар. Һәм үзегез беләсез, 70 һәм 80% яшьләр хәзерге вакытта актив рәвештә интернет куллана. Һәм дә хәзерге вакытта күбесе чакта социаль сетләрдә яшьләр телиләр имамнар белән сорауларын биреп, алар белән илемтәгә чыгарга. Ул нәрсәне дә безгә әлбәттә имамнарга өйрәнеп, шулай ук алга таба бу эшләрдә кулланып, шулай ук яшьләребезне чакырырга. Яшьләрнең әлбәттә аларның үзегез беләс максимализм нәрсә бар икәнлеген, әмма алар тырышалар, шулай ук үзенең куәтләрен, көчләрен ниндидер изгиллеккә тапшырырга. Шуның өчен үзегез беләс хәзер бик шундый популяр волонтерский движениялар дип аталар. Һәм дә без шулай ук яшьләребезне төрле булган үзебезнең я бәйрәмнәргә әзерләнү, я булган төрле чиратларда очрашуларыбызны әлбәттә яшьләрне актив рәвештә үзебез белән, алар уйламасыннар, имамнар гына анда хезмәт кылалар, алар да үзләренең файдалыкларын күрсәтсеннәр. Шулай булгач мин уйлыйм, әлбәттә бу хезмәтләребездә шулай ук нәтиҗәсе булыр. Өйгә кайткач ишеткән бу форумда фикерләрне тырышык тормышка ашыгырга. Чөнки әлбәттә килеп кенә, тәмне генә ашап, матур безнең казаныбызны иртәгә иншалла булгырларга бергәләшеп барып, без әлбәттә кулланып бу фикерләрдән үзебезнең киләчәкне, үзебезнең мәхәлләләребездә, мәчетләребездә алга таба эшләребезне иншалла Аллаһ юлында алып барырга тиеш. Рәхмәт үзүр. Biz yıldagıça, гадәттәгечә форумны секциялардан башлап җибәрдек. Кичә безнең делегатлар инде мин төшкә кадәр әйткән идем, 4 секциягә бүленеп, төрле мәсьәләләр буенча үз фикерләрен әйттеләр. 2 секция нәтиҗәләрен инде без төшкә кадәр ясадык. Хәзер миңа үземә шәхсән кыскача гына бер секцияга Болгар Ислам академиясе милли рухи фикерне торгызу үзәге дигән секцияга аның нәтиҗәләр хакында берничә сүз әйтергә рөхсәт итсәгез. Мөхтәрәм җәмәгать, мин Болгар Ислам академиясенә багышланган секция хакында кайбер үземнең фикерләремне һәм шулай ук инде кичә секцияда булган фикерләрне сезгә җиткерергә телим. Һәм менә аларның инде вакытны узакка сузмыйча принципиаль булган моментларына гына тукталасым килә. Аларның беренчесе Болгар Ислам академиясе
ул югары дини уку йорты. Һәм шуңа күрә дә Болгар Ислам академиясының төп бурычы дин галимнәрен әзерләү һәм илаһият өлкәсендәге белгечләрне әзерләү. Менә бу беренче безнең өчен принципиаль момент дип әйтер идем мин. Икенчесе, Болгар Ислам академиясе ул югары Русия дини уку йортларына конкурент буларак түгел, ә дини мәгариф системасының иң югары звеносы буларак оештырыла. Һәм шуңа күрә дә инде без Болгар Ислам академиясе тиешле дәрәҗәдә эшләп китсен дисәк, бүгенге көндә без үзебезнең мәдрәсәләребездә, үзебезнең менә ислам уку йортларында, югары уку йортларында, Уфадагы, Мәскәүдәге, Казандагы ислам университетларында эшчәнлекне тагын да югары дәрәҗәгә күтәрергә тиешбез. Шул очракта гына Болгар Ислам академиясында тиешле дәрәҗәдә әзерлекле абитуриентлар булачак. Һәм шуңа күрә дә инде без менә хәзер мәдрәсәләр өчен, бөтен Россия мәдрәсәләре өчен стандартлар эшләдек. Шулай ук инде югары уку йортлары өчен стандартлар эшләдек. Һәм менә хәзер инде без Болгар Ислам академиясының да укыту стандартларын эшләп, һәм шуңа күрә дә безнең өчен хәзер дини мәгариф системасы бер чылбыр буларак инде ул мәдрәсә, югары уку йортлары, Болгар Ислам академиясе бергә төзелде дип әйтергә була. Һәм өченче принципиаль момент ул да булса, Болгар Ислам академиясе бүгенге көндә югары дини уку йорты буларак, бүгенге көндә әле Русия дини мәгариф өлкәсендә яңа буын буларак, яңа бер звено буларак әле башкарылмаган ислам дин өлкәсендә ул магистр һәм докторларны әзерләүгә аның эшчәнлеге юнәлдерәчәк. Һәм шуңа күрә дә инде без әгәр дә башка менә югары дини уку йортларында, мәсәлән, Казанда, Мәскәүдә һәм Уфада без бакалаврлар әзерләсәк, Болгар Ислам академиясының төп бурычы шәригать фәннәре буенча магистрлар һәм докторлар әзерләү. Һәм дүртенче бик мөһим, иң мөһим пунктларның берсе, ул да булса Болгар Ислам академиясе, ул Россия һәм Татарстан җитәкчелеге тарафыннан инде берничә мәртәбә әйтелгән һәм безнең алда куелган иң төп бурыч, ул хакта инде Россия президенты Владимир Владимирович Путин да 2013 елда Уфада чыгышында әйткән иде. Ул да булса возрождение отечественной богословской школы, үзебезнең дини илаһият традицияларын торгызу. Менә чыннан да бу бик мөһим проблемаларның берсе булып тора. Һәм шуңа күрә дә кичә секцияларда, безнең секциядә гына түгел, башка секцияларда менә төшкә кадәр инде дини һәм милли үзаң турындагы секциядә дә ул хакта сүз булган. Һәм шуңа күрә дә инде без әлбәттә беренче чиратта менә Болгар Ислам академиясе бүгенге көндә ул безнең дини илаһият традицияларын ничек торгызыр дигән мәсьәләне, принципиаль мәсьәләне куярга тиешбез. Чыннан да ул бик мөһим, чыннан да ул бик авыр мәсьәлә, чөнки бүгенге көндә мәсәлән безнең татарлар арасында магистратура һәм докторантурада укытырлык әзерлекле дин өлкәсендә әлбәттә дин өлкәсендә әзерлекле кадрларыбыз юк. Һәм шуңа күрә дә һичшиксез Болгар Ислам академиясының беренче елларында без чит илдән галимнәр, үзебезнең мәзһәб, инде ул Ханафи мәзһәбе буенча әзерлекле галимнәр, шулай ук инде Кавказ, Шафигый мәзһәбе буенча әзерлекле галимнәр чакырып, алар безнең шәкертләребезне дә укытырга тиеш. Һәм биредә туган проблемаларның һәм инде ул хакта бик күпләр әйтә, проблемаларның берсе гарәпләр әзерләгән шәкертләр безнең традицияларыбызны ничек дәвам итәр микән дигән сорау бул чыннан да бик хаклы. Һәм шуңа күрә дә инде менә кичә дә ул секцияларда яңгырады татар теле кафедрасын ачу дип. Әлбәттә биредә инде бәлки татар теле кафедрасын ачу Болгар Ислам академиясендә ул мөһим, ләкин шулай да без бит инде менә Болгар академиясе магистр һәм докторлык диссертацияларын язган галимнәрне, булачак галимнәрне җыгач, алар инде татар теле һәм инде татар телендә безнең борынгы татарча һәм гарәпчә чыганакларны укый алырлык кадрлар киергә кирәк. Һәм шуңа күрә дә инде Болгар Ислам академиясендә татар кафедрасы, татар теле кафедрасы ачып, аларны инде татар теленә өйрәтү ул бик дөрес булмас. Шуңа күрә дә инде мин тагын кабатлап әйтәм, Болгар Ислам академиясының менә билим дәрәҗәсе һичшиксез ул менә безнең мәдрәсәләрдә татар теле ничек укытыла, мәдрәсәләрдә безнең башка фәннәр ничек укытыла, һәм шулай ук менә университетларда безнең фәннәр ничек укытыла, шуның белән турыдан туры бәйле булачак. Һәм шуңа күрә дә инде менә милли үзаңны, милли традицияларыбызны торгызу өчен
Һичшиксез Болгар Ислам академиясында беренче чиратта магистрлык, докторлык диссертацияларын язганда, алар безнең чыганакларыбызны өйрәнеп, безнең зур шәхесләребезгә багышланган диссертацияларны язарга тиешләр. Һәм ниһаять соңгы пунктка гына мин тукталып китәсем килә. Әлбәттә, менә без инде үзебезнең традицияларыбызны торгызабыз дип, үз казаныбызда гына кайный алмыйбыз. Һәм шуңа күрә дә менә ул конкурентспособность, конкурентлылык дигән проблеманы без шулай үзебезнең алдыбызга куярга тиешбез. Чөнки без Болгар Ислам академиясын оештырганда, безнең менә яшьләребез чит илгә күп йөрмәсен дип, аны үзебездә оештырабыз. Әгәр дә инде ул менә шушы конкуренция таләпләренә җавап бирә алмаса, һичшиксез безнең яшьләребез һаман да чит илгә чыгу турында уйлаячаклар. Һәм шуңа күрә дә инде менә программаларында эшләгәндә без бүгенге көндә менә иң зур мөселман илләрендәге уку йортларының программаларын өйрәнеп, безнең инде ул менә магистратура программалары аларга тәңгәл килсен дип тырыштык. Һәм шуңа күрә дә инде менә Болгар Ислам академиясе өчен дә ул безнең бу ел өчен иң зур аны ачы бик вакыйгаларның берсе булачак. Һәм шуңа күрә дә инде без барыбыз да һичшиксез Болгар академиясына зур өметләр баглыйбыз. Һәм инде әлбәттә менә шушы без ул өметләр инде тормышка ашыру өчен бөтен көчебезне куярга тиешбез. Бигрәк тә аны оештыручылар, безнең инде Болгар Ислам академиясын оештыручылар, безнең төп дини үзәкләштерелгән дини оешмаларыбыз, һәм алар ярдәме белән һичшиксез менә Болгар Ислам академиясе инде иншалла көз көне үзенең эшчәнлеген башлап җибәрер. Һәм инде без менә шушы узакламый бер 10 ел эчендә бәлки үзебезнең инде илаһият өлкәсендәге магистрлар һәм докторларыбызны әзерләп чыгара алырбыз дип өметләнеп калам. Салам алейкум рахматуллаһи баракатуху. Һәм инде хәзер мин икенче үземнең алып баручы буларак сүземне күчеп, хәзер тагын бер секция безнең эшләде. Ул мәчет һәм татар гаиләсе дип атала иде. Чыгыш өчен һәм бу секцияның эшчәнлеге хакында нәтиҗәләр ясау өчен сүзне без Татарстан Республикасы баш казые, Татарстан Республикасы Балтач районы имам мөхтәсибе Җәлил хәзрәт Фазлиевка бирәбез. Җәлил хәзрәт, рәхим итегез. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aziz din kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kardeşler üzara aralaşığız, üzara aralaşsağız, yüzügüz nurlu bulur, kalbiniz şista bulur, rizağınız keng bulur, arağızda mehabet artır degen. Big zor rahmet prezidentimizga, Rüstem Nurgaliyevichga ham big zor rahmet Tatar Kongresine, Менә безнең шушы әйтеп җыелырга, шырашырга, фикерләр алышырга мөмкинлек тудырганнар өчен һәм менә шушы җыелуларыбыз алга таба арабыздагы дуслыкны арттырырга хезмәт итсә иде. Кичә без дин һәм гаилә дигән, мәчет һәм татар гаиләсе дигән безнең секция эшләде. Монда 176 кеше катнашты, 11 кеше чыгыш ясады. Бөтен безне бер чыган фикер, менә бүген без демографик кризис дип әйтәбез. Әгәр без кул кушырып, битараф булып утырсак, бер 10-15 елдан бу демографик кризисның демографик катастрофага әйләнүе бар. Алла сакласын, бигрәк тә менә бу ашчылыкны тәшкил иткән милләтләр өчен. Шуңа күрә инде фикерләшеп, бик матур чыгышлар булды. Чыгыш ясаучыларга Аллаһның рәхмәте булсын. Менә гаиләне саклар өчен, милләтне саклар өчен 4 әйберне сакларга кирәк. Иң беренче гаиләне, милләтне саклар өчен динне сакларга кирәк. Әгәр кешенең күңелендә иман, Аллаһ Тәгаләгә мәхәббәт булмаса, ул кырган агач шикелле буланың киләчәге булмый. Менә кырган агачны карагыз, аның чыршымы, нарат микәнен белеп була, төзелеш материалы итеп тә кулланып була, ягып та була, әмма аның киләчәге юк. Күңелендә Аллаһ Тәгаләгә мәхәббәт булмаган кешедә бүтән кешегә мәхәббәт була алмый. Менә хайванда дин юк, хайванда әти-әни дигән төшенчә дә юк, хайванда күрше төшенчәсе дә юк. Хайванда туган төшенчәсе дә юк. Менә без динсезлек аркасында шушыңа таба барабыз. Әлбәттә дин булсын өчен мәчетләр кирәк.
Bugün elhamdülillah meşitlerimiz var, ama şuluk vakitte kayber ülkelerimiz meşitke urun vermiler, meşit tizirge tutkarlıklar çığa deyip, mene Kongres'e, Prezident'e ötünüş hatları var. Bizge mene bu meselede yardım ettiğiz deyip, elbette mene bu bir şey. Biz onu rezolüsyeye kirttik, bizler alan katlı yardım ettirge, mene bu yerler alışan, indi Prezidentimiz de bir neşe tapkır etti, Tataristan'da göz aldana getirəsiz, men indidir xıram tüzürge yer vermeyini deyip. Başka ülkelerde bizden örnek alsınlar idi. Meşit bulgandan soň din bulsun üçün öz menfaatinden din menfaatin üstün koygan din ehilleri gerek. Anlataldı mı yok mu? İyi. Din menfaatin öz menfaatinden üstün koygan iş. Koyuşu din ehilleri gerek. Bugün elbette ilim de gerek, İbliste de ilim bulgan. Mana bütün çıkış yasavçılar ayta, "Vaqtasimu bihablillahi" deyip, bütün nezaretinin flaklarına da yazılgan, istinaga da yazılgan. Mana şol "Vaqtasimu bihablillahi jami'a ve la teferraqu" deyip 25 yıl taralabız indi. Bütünübüzün tilde şol, ama bütünübüz tarala. Çünkü bütünübüz öz menfaati din menfaatinden üstün. Dinle tügül bizni kaygırtabız көп vakit. Mana şuşu bizni taralığa gitire. Mana şuşu jıyılılarыбыз, şuşu taralılarga şik bulsun indi. Ol taralışçılar, yana nezaret tüzüşçüler nadanlar tügül beyt okuganlar. Nadanlar taratmay. Mana ilim alganda da Peygamber Aleyhisselam dua kılganda da faydalı ilim bulsun deyip dua kılgan. İlim faydalı bulsun. Şimdi mana şuşu düzelt argan Bulgar akademiyası da bizden şuşu faydalı ilim bire targan bir bizni birleştire targan bir uşak bulsun idi diyen min dilim bizden mana şuşu seksiyada işlevçilerinde bu tilekleri. Hem indi mana birincisi din buldu. Milletini saklaytırgan, halkını saklaytırgan eyber. İkincisi canını saklarga gerek. Birincisi dinini saklarga gerek. İkincisi canını saklarga gerek. Bugün bala düşürü boyunca Tatarını alsan da, Urusunu alsan da bütün üstüdegin yarışa. Mına bunda bizge din ehilleri bütün anda Hristiyan mı ol, Yahudi mi ol, nindi konfesiya kişisi bulmasan, bütünü bizni birge birleştiratırgan eyber bu. Bütünü biz iman getirdik deybiz. Allah'a Teala'ya tevekkül kılabız deybiz. Din ehilleri damını köpeytemiz. Allah Teala her bala rizqı bila dua deyip balalarımızı ötürmegiz deyip. Şundi Peygamber sallallahu biz hadisler ilengende sirada aytamiz bit. Şundi hadis degi Araplar şundi bulganlar kız balaların işitiramılganlar. Onu aşına söyleybiz, Araplarını gayipleyibiz. Şundi kişiler bulgan iken kız balaların jirge kumganlar. Peygamber sallallahu yanına bir sahaba gelip nişik kız balasını jirge kumganını söyleyip. Olayda simbik katı bağırlı bulgansın iken diye. Biz şunu silahçılar, nişe balalarımızı jirge kumgan. Aysı bizde bala. Ben bir günde karadım Tataristan'da baladan artık bir aile var iken. Kaya bizden balalarımız, bu Allah Teala'ya şanı bulamı? Tevekkül kılı bulamı? Mında ettiler Medine ehilleri. Yani bizden Müslümeler Birliği, şunun şurası, yılışı bulgan, meyden bir lozunuk Müslümeler. Her Tatar hatını Tatarca söyleşatırgan 3 bala iştirge deyiş, her Müslüme kim degende altın iştirge deyiş. Yani lozunuk hatın kızlarga. Bugün kız balanı kiyovga birge bargaç, meheri biremi deyip sıramı, kiyev sinanın tırmışını işi kaparırsın deyip sıramı, bir kimden de sıramıylar. Nese deyip sıramı? Benim kızım koyda işleyecek diye. İşçi kişi bire. Ana bolu bugün modada tügül, işlerge deyiş, irin tuydurga deyiş. Şolay bitindi. Koyda işleyecek diye bana, meherde sıramı. Kiyev sin benim tamağın tuydurursun mu, yaşı uğrunu bitersin mi diye soruyor. Koyda işleyecek benim kızım diye. İş uğrunu bulmasa vermeyin. Bu bir dürüst tügül, bu dürüst politika tügül. Mene biz bunu vaazlarımızda zira halk anlatıra gerek. Hatın kız eni kişi bulgan için hürmet itilerge deyiş. Eni bulgan için. Bütün işini yerlerde işliyorlar, yerler bebeği tabalmayın. Prezidentimiz ayrılıp prosesin katlavlandırırga gerek değil. Meherligini anlatsak da mene aytdı, kiyev nikahta 100 bin veresin, talak aytsan 1 milyon veresin. Bugün yine men aşağıtırdılar. Aşağıp diye
ашуым шыққанда талақ айтқан, яны құшақлап жатқанда біреу де айтмай бит инде. Әмәне сен ашуың шығып талақ деп қышқырғаш 500 мың гына болса да ақша шығарып берсе, әйтер ең Bütün нәрсә шариғатта бар. Біз қазірек файдаланы білірге керек. Жанны сақлау үшін икенчесе харам ризықтан тыйылырға керек. Бүгін птичий грипп турында сөйлейлер телевизордан. Фәлән илдә 74 кеше үлгән диләр. Фәлән җирдә 74 кеше үлгән птичий грипп килә, тавык китәклекләрегезнең тәрәзәсенә ситке кырыгыз чыпчык кирмәсен дип. Арак içip 100 меңнәгән кешеләр үләк, арак сата торган кибетнең ишегенә ситке кырыгыз дип чыкмыйлар бит. 74 кеше үлгән каядыр, тавык үтерәләр, тавык яндыралар, кутты чыккан битишкәнем. Каядыр 74 кеше үлгән дип. Ишеп бездә генә 30-40 мең кеше үлә, бер район кешесе бит инде. Менә шуңа күрә ризыкның хәләллеген кайгыртырга кирәк. Безнең резолюциядә икенче әйбер, менә балалар бакчаларында, мәктәпләрдә ризыкның хәләл ризыкны Алла. Чөнки бала тугар акча башламый, харам ризык кешедәге ихтияр көчен бетерә. Шуның өчен харам ул. Сыйлы воляны бетерә, ихтияр көчен. Наркомандан ашар эшләгәнен белә, игрә автомат янында басып торучы да, арак эчүче дә, семьясына хыянат итүче дә. Әмма фурсат чыкканда үзен тыеп кала алмый, чөнки анда нәрсә юк? İhtiyar kişi yok. Şuna göre balalarımız halal rızık aşarga tiyiş. Bu şırakta bizge hükümetten de biraz yardım gerek. Çünkü mekteplerde, balalar bakçalarında halal rızıkını kaygırtıyoruz. Bir gün joylu tügür. Hatta ben Tatar avullarında, Tatar rayonlarında bu ayıbır gerek. Bala bismillah edip aşarga tiyiş. Kolu bir aşarga tiyiş. Şuna göre hem indi milletini saklar için üçüncüsü neslini saklarga gerek. Bala kichkinədən özünün milləti bilən, dini bilən, nəsili bilən qururlarını bisərgə tiyir. Seleksiya degan fən var, yaxşığa yaxşını quşqaşqına yaxşı bula. Kolxozlarda sıyır yağından aşar ögüzünü kırtmıylar. Bizdə yarata deyilər. Yarata bitindən işləsin çıxsın deyir. Шығып qarasını turalmasa qaytır deyir. Alaytıb, mənə bizdə qayla quru, Gaila bu insab, gaila tüzü bu insab bir nindi təcrübəsi bulmağan yaşlar qoluna tapşırılgan. Qur'anda da, hadiste de jigit bila qız arasında məhəbbət var deməyən. Anda mauğu bulurğa mümkün, umtuluş bulurğa mümkün. Məhəbbət ir bila xatdan arasında bular. Çünki qız bila jigit arasından da bir nindi vazifa yok. Tiləsə azaddı, tiləsə aldı, tiləsə almadı. Əminə ir bila xatın birsinə birisi sabır itib balalar üstürsələr, Allah-u Teala onlarga eng zor böləkni aralarına məhəbbət verir. Менә бигрәктә тик 60-лардан үткәч хатыннан алда үлсәм ярар иде дип генә моннан башка нишәбен дип кутым чыгып тора. Шулай бит инде. Менә бу мәхәббәт була, моннан башка тора алмыйсың. Нишлим дип. Менә безгә менә бу әйберләрне имамнар аңлатырга кирәк. Мәктәпләр менә бу мәсьәләдә Акбал фагыйшмасы бармы, дәваниләр бармы, мәктәп бармы, балалар бакчасы бармы? Bu gaila meselesi bütünümüzü birleştirir. Çünkü dünyada bir gene problemi var. Yaxşı bala terbiyelev. Dünyada bir gene profesiya var. Etiyani profesiyası. Eğer kişi şu etiyani profesiyasını öteye almayken biz bir dünyaya gelebiz, imanlı bulup giderli gitip yaşarga değişmesi birinci vuruş. İkincisi her selamet kişi gaila kırırga hem yüzüne karanda bunun kadar gene olsa da yaxşı bala kaldırga değiş. Yaşlar naşar değiliz iken demek biz etiyaniler Allah'ın Teala karşısında ikinci vuruşunu işlemegen biz. Үтәмәгәнбез. Менә шушы безне берләштерә. Менә һәм инде гаиләне саклый торган, милләтне саклый торган өченче әйбер без малны таба да белергә тиеш, тота да белергә тиеш. Бердән бер иҗтима продукция бирә торган әйбер җир. Атабыз Адам галәйһиссәламны Аллаһу Тәгалә җәннәттән җиргә күчергәч, игенчелек һөнәрен өйрәтте. Иң яхшы заводка да 1 кило тимер кирсә, ничә кило кадак чыга? 2 kilo qadak çıgar alamı? Nanotexnologiyalı zavod 1 kilo timirde. Çıgar almı, kimirak çıgar. Yerge yartı verenge salasın. Ununu alasın. Şuna göre elikte hazır davul hucalığını talıylar. Çünkü biten yerdə istəmə produksiya yok. Hemen bu biz balalarımızı yerdə işləmi tırgan itib iştirəbiz. Yerini yaratmı tırgan itib. Nindidir avul hucalığındağı hünərdən, mal qaravdan, yerdə işləvdən nişiktir balalarımız şirkanı bilsə, Nindidir bir kimçilikli şekilde, bu dürüst değil. Bunday milletinin kileşəgi yok. Bütün dünyada soğuşlar yer için bargan. Yerde işlerge gerek, yerini yaratırga gerek, hizmetini yaratırga gerek. Şuşuna balalarımızı mektepte de, biz de imamlar da
үндәп үстерергә кирәк. Шушысыз булмый, шунсыз милләтне яшәтеп булмый. Һәм менә мине шул хәтле борчаган бер әйбер бар. Менә 3нче балага җир бирелә бит инде. Ул шәһәр җирендә әйбәт. Анда 10 сутый 20, 5 сутый 20 аның бәясе бар. Авыл җирендә бит аны бушка да тулып ята ул. Менә бүген шуңа күрә 3нче бәбәйне шәһәрдә кайтасылар килә, авылдан китеп, я район центрында. Анда мәктәпләр дә тулы, балалар бакчасы да тулы. Авылларда мәктәп тә буш, балалар бакчасы да буш. Җитмәсә хәзер 3нче бәбәйне табарга шәһәргә китәләр. Анда җир бирсәң ул миллион сум. Миллион сум акча бирсәң авылда 30 сотый җире белән бер дигән каралты куралы ин алып була. Шуңа күрә бәлки менә бу әйберне дә зирак хөкүмәткә уйларга кирәктер алга таба. Авыл сайлау мөмкинлеге биргә тели икән, җир алсын тели икән. Күпмедер акча менә бу әйбер бик җайсыз күктә инде мин авылда яшәгән кеше буларак. Менә инде безнең менә шушы гаиләне саклыйбыз дигәченнән әлбәттә тәкъдир язылган. Аны беркем дә үзгәртә алмый, әмма без яхшы булсын өчен, яхшы киләчәк булсын өчен, балаларыбыз булсын өчен, илебез матур булсын өчен тырышырга тиеш. Аллаһ Тәгалә каршысында безнең шушы тырышлыгыбыз бәяләнә. Инде Аллаһ Тәгалә һәр кайсыбызга хәерле гомерләр, хәерле сәламәтлекләр бирсә иде. Менә нәсел дигәннән та бер генә сүз әйтим әле. Менә нәселне кайгыртырга кирәк дип әйттем бит инде. Нәселгә битерәм Рафик абыем, хәзер битерәм. Менә карагыз, телевизорда шундый абсурд әйберләр бар безнең. Менә монда безнең бер пунктта бар, телевидениедагы начар әйберләрне зирәк контрольгә алырга һәм теге ислам каналы булдырырга дип исем кушуда. Менә безнең Балташ район үрнәген алырга дип без инде ел сайын район буенча кушылган балаларның исеменә анализ ясыйбыз. Менә быел 400-гә якын баланың 11-ндә генә безгә ошамаган исем бар иде. Менә карагыз, этләр конкурсы була телевизордан, мәчеләрнеке була, атларныкы була, кайвакыт радословныйннан башка берсен дә кертмиләр. Безне дә теге выставкада басып тора алмый радословный булмаса. Аннан кызларныкы була, аннан радословный сорамыйлар. Кызларга безнең эт белән мәчелнекенә хәтле дә игътибар юк. Әзгенә балаларыбыз нәселнең нәрсә икәнен белеп үссеннәр, никахлар вакытында әтиянине балага никах хәзерләү дигән сүз табын әзерләү генә түгел, яхшы нәселдәге кыз белән таныштырып, тоташтыру. Инде Аллаһ Тәгалә һәр кайсыбызга сабырлыклар бирсен. Алга таба берләшеп, бергә шушы проблемаларны хәл итүдә тырышып эшләргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Һәр инде сүзне без Бөтен дөнья Татар Конгрессы башкарма комитеты рәисе Закиров Ринат Зиннуруллына бирәбез. Рәхмәт итегез. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хөрмәтле президент, хөрмәтле Фәрит Хавлович, газиз милләттәшләр, дин кардәшләр. Мин сезне Татарның рухи мәркәзе башкалабыз Казанда сәламлыйм. Безнең монда җыеныбыз әйтелде 8нче тапкыр уза һәм без милләтебезне дини яңарыш юлына бастыруда шактый алга китә алдык. Иң мөһиме халкыбызда диннең әһәмиятен аңлау дәрәҗәсе күзгә күренеп үсте. Һичшиксез монда уңай үзгәрешләрнең нигезендә дин әһелләренең фидакар хезмәте ята. Сез шатлыкта да, кайгыда да милләттәшләребезнең рухи терәге булып торасыз. Бүген татар халкының милли үзенчәлегенә төрле куркынычлар яный. Һәм күрәбез, буларга каршы торырлык бердән-бер көч ул безнең ислам динебез. Безнең төп максатыбыз татар милләте булып сакланып калу. Шуны аңлап, Бөтен дөнья Татар Конгрессы инде ничәмә еллар дин әһелләре белән хезмәттәшлек алып бара. Бу безнең иң мөһим проектларыбызның берсе. Бүген милли тәрбиячендә имамнарның өлеше искиткеч зур. Халкыбызны мәчетләргә җәлеп итү, аңа иман тәрбиясен бирү, булар барысы да сезнең зур хезмәтегез. Милләтебезнең асыл сыйфатлары шушы иман тәрбиясе аша туплана. Иманны милләтнең генә киләчәге бар. Әйтергә кирәк, иман бит ул милләт балаларын яман эшләрдән, гынахлы уйлардан саклый. Без куанып әйтә алабыз. Илебездә 20нче гасырның иң куркыныч афәте булып торган эчкечелек галәмәте соңгы елларда күзгә күренеп чигенә. Бу гаиләләрнең ныклыгы, балалар бәхете дигән сүз. Ләкин тынычланырга иртә әле. Имамнарның тырыш эшчәнлеге аркасында халкы дин юлына баскан, мәчетләре гөрләп эшләп торган, кибетләрендә аракы сатылмый торган авыллар әлегә бармак белән генә санарлык. Тик шулай да тормышыбызда милләтебезнең асыл сыйфатлары белән бәйле күренешләр артканнан арта бара. Бүген халкыбызның матур гадәтләре яңадан тыргызыла. Шул исәптән никах мәҗлесләре, исем кушу, сөннәткә утырту, кирән ашларын уздыру, булар барысы да имамнар тырышлыгы белән башкарыла.
Dini яңарыш белән бәйле тагын бер матур күренеш турында әйтмичә булмый. Күп кенә гаиләләрдә ислам дине ул гыйбадат кылу гына түгел, яшәү рәвеше дә. Мондый гаиләләрдә балаларны кичкенәдән үк олыларны хөрмәт итәргә, киченекенә тимәскә өйрәтәләр. Ислам кануннарына нигезләнгән милли тәрбия бирәләр. Иң мөһиме, мондый гаиләләр ишле булулар белән аерылып тора. Илебез киңлекләрендә шушындый гаиләләр белән дан тоткан авыллар байтак. Әйтик, Татарстанның Бырбаш, Бахит авыллары, Чувашстанның Урмай, Шыгырдан, Тукай авыллары, Самараның Гали, Пензаның Урта Ләзәне, Ульянның Сириклесе, Мордовияның Әзүркәсе һәм башкалар. Бу авылларның урамнары бала чаганың шат авазларыннан гөрләп тора. Тормышлары да бәрәкәтле, чөнки халык тырышып эшли, үз көнен үзе күрә. Быел Бөтендөнья татар конгрессы оешуга 25 ел була. Шушы чорда милләтебез искиткеч зур үзгәрешләр кичерде. Беренчедән аның бердәмлеге ныгыды, икенчедән халкыбызның милли аңы үсте, өченчедән ислам диненә таянып иманы ныгыды. Шунысын да әйтергә кирәк, Бөтендөнья татар конгрессы эшчәнлеге халкыбыз тарафыннан киң яклау тапты. Бүген конгресс сафларында 40 илдән 500-гә якын оешма исәпләнә. Һәр төбәктә шушы оешмалар тирәсендә тупланып, милләттәшләребез хакимиятләр белән хезмәттәшлек аркылы искиткеч файдалы эшләр башкаралар. Татарны татар итеп яшәтү өчен мөмкинлекләр бар. Төп оешмалар кырында яшьләр оешмалары, хатын-кызларның ак калфак оешмалары, эшмәкәрләрне берләштергән бизнес клублары, үзешчән сәнгать коллективлары, төбәк тарихын өйрәнүчеләр җәмгыятьләре һәм башка шундый кирәкле структуралар эшли. Әлбәттә, аларның эшчәнлеге сабантуйлар оештыру белән генә чикләнмәй, киресенчә, тормыш үзе куйган мең төрле сорауга җавап эзли милләттәшләребез. Татар традицияләрендә яшәргә тырыша. Бу бит татар дөньясының кеше дигән сүз. Бүген татар кешесе кайда гына яшәмәсен, нинди генә тормыш кичермәсен, ул Татарстанга өмет белән карый. Казанны рухи мәркәзе дип саный. Шуңа да меңләгән милләттәшләребез Казанны килеп күрү теләге белән Татарстан белән танышуны үзләренең бурычлары дип саный. Казанны күрергә теләүче туристлар елдан-ел арта бара. Һичшиксез, тарихи ватаныбыз Татарстанның бу зур уңышлары белән бәйле. Әлбәттә, һәр татар кешесе Татарстанның уңышларына куанып яши. Шуңа да безнең күп кенә илләрдә, күп кенә җирләрдә, кайсы гына илләргә спортчыларыбыз бармасын, анда аларның үз җанатарлары да бар. Шушы 25 ел әверендә Бөтендөнья татар конгрессының дистәләгән проектлары тормышка ашырыла. Без татар дөньясының уртак тормышын булдыру эшендә милләтебезнең бик күп катламнарына, шул исәптән яшьләргә, хатын-кызларга, дин әһелләренә, мәгариф хезмәткәрләренә, авыл эшмәкәрләренә, бизнес вәкилләренә, галимнәргә, тарихчыларга, әдәбият сәнгать әһелләренә, иҗат кешеләренә таянабыз. Шушы проектлар нигезендә Казанга ел саен меңләгән милләттәшләребез килеп тора. Булар милләтебезне берләштерүгә хезмәт итә торган конкрет эшләр. Шунысын да әйтергә кирәк, без бик үзенчәлекле милләт. Бүген дөньяның 40 илендә татарлар тупланып яши. Чит илләрдә яшәсәләр дә милләттәшләребез татар булып калырга, туган телне, гореф-гадәтләребезне, милли мәдәниятне сакларга тырыша. Әйтик, Европа берлегенә кергән 22 илдә яшәүче милләттәшләребез Европа татарлары альянсы оештырдылар һәм бу оешма Европа парламенты каршында теркәлде. Бу аларга милли мәнфәгатьләрне якларга зур мөмкинлекләр ача. Чөнки Европа берлегендә милли ашчылыкларга ярдәм итү йөзеннән төрле чаралар каралган. Татарстанның читтә яшәүче милләттәшләргә ярдәме турында да әйтмичә булмый. Милләтебезне саклау һәм яшәтү өчен дә Сабантуй бәйрәмнәренең әһәмияте генә дә искиткеч зур. Быел гына да дөньяның 32 илендә һәм Рәсәйнең 59 төбәгендә Сабантуй бәйрәмнәре уздырыла. Аларның кайберләрендә 40-50 мең кеше катнашуы гына да бу чараларның масштабларын күрсәтә. 1000 еллык тарихи булган Сабантуй бәйрәмнәре дин әһелләр йыгынтысы белән бүген күп җирләрдә хәмерсез уздырыла. Монысы да уртак уңышыбыз. Шушы милли Сабантуйларыбыз татар халкын һәм Татарстанны дөньяга танытучы чараларның үтемлеләреннән санала. Әгәр без татарның 20нчы йөз башында булган көчле мәдәни күтәрелешенә күз салсак, анда татар зыялыларының һәм дин әһелләренең бердәмлеген күрәбез. Кызганыч, 20нчы гасыр дәвамында Совет чорында бу бердәмлек юкка чыкты. Бүген татар дөньясында барган рухи яңарышта нәкъ менә шушы бердәмлек җитешмәй. Татар зыялылары белән уңышлы хезмәттәшлек итеп, аларны дингә тарту бүген дин әһелләренең һәм милли җәмәгатьчелекнең уртак бурычы булып тора. Мондый хезмәттәшлек халкыбызның интеллектуаль потенциалын үстерүгә ярдәм итәчәк. Барыбыз да беләбез, борынгы заманнарда ук татарда дин әһелләренең абруе югары булган.
Шөкер, бу бүген дә шулай. Димәк, үзләренең язмышларын халыкка хезмәт итүгә багышланган хөрмәтле хәзрәтләр зур җаваплылык тоеп эшләргә тиеш. Һәр имам халкыбыз өчен иман әхлак үрнәге булып торсын иде. Без инде форумнарның 8-нчесен уздырабыз. Бу мөһим мәсьәләләр турында безнең әле җитди сөйләшү алып барганыбыз юк. Барыбыз да бу турыда уйлансак иде. Җыеннарыбызның нәтиҗәсе буларак без 3 ел элек форумның координацион шурасын төзегән идек. Әйе, беренче чорда ул үзенең вазифасын үтәп килде. Иң мөһиме, без аның кирәклеген аңладык. Ләкин бүген тормыш яңа таләпләр куя. Дин өлкәсендә дә зур үзгәрешләр бара. Болгар Ислам академиясе ачылуында алдыбызга яңа бурычлар йөкле. Форум кырган координацион шура тормыш куйган яңа мәсьәләләргә җавап табарлык интеллектуаль көч булсын иде. Залда утырган имамнарның берсе дә моңа каршы килмәс дип уйлыйм. Күреп торабыз, координацион шураның эш күләме елдан-ел арта бара. Шул сәбәпле, минем фикеремчә, ул координацион шураның даими эшләп торучы, башкаручы директоры булырга тиеш. Бу мәсьәләне форум резолюциясенә аерым пункт рәвешендә кертергә тәкъдим итәм. Мин Бөтеннәй татар конгрессы җитәкчесе буларак сезнең белән зур куанычым белән уртаклашырга телим. Ниһаять безнең хөрмәтле дин әһелләребез туган телебезгә йөз белән борылдылар. Әлегә сүз Татарстан мәчетләре турында гына бара. Татарстан мәчетләрендә җомга вәгазьләрен татар телендә генә алып барырга дигән карар кабул иттеләр. Форсаттан файдаланып, без Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Самигуллинга конгресс исеменнән олы рәхмәтләребезне җиткерәбез. Мин ышанам, мондый матур үрнәк Татарстан белән генә чикләнмичә, бөтен илгә таралыр. Бәхәссез, халкыбызны милләт итеп саклау өчен мондый чара иң кирәкле гамәлләрнең берсе. Сезгә барыгызга да бу изге эшләрдә уңышлар телим. Рәхмәт. Мәскәү Җәмигъ мәчете имам хатибы Ислам хәзрәт Зариповка бирәбез. Ислам хәзрәт, рәхмәт. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах вассалату вассаламу аля расулиллах. Хөрмәтле президентыбыз Рустам Нургалиевич, кадерле устазларым Рафик Мухаммедшевич һәм Рушан хәзрәт, газиз мөфтиләр, имамнар, милләттәшләр, ассаламу алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракатуху. Барыбызга да Аллаһы Тәгаләнең сәламнәре, рәхмәтләре, бәрәкәтләре булса иде. Иң башта Татарстан Республикасының җитәкчеләренә һәм бөтен дөнья татар конгрессына күп еллар дәвамында бу форумны оештыру өчен һәм дә күп башка динебезнең һәм милләтебезнең үсешенә багышлаган проектларны алып барулары өчен олы рәхмәтләремне белдерәсем килә. Сезгә барыгызга да Аллаһы Тәгаләнең шиксез рәхмәтләре яусын һәм шушы изге эшләрегез дәвамлы һәм нәтиҗәле булсын. Монда бүген бик күп авыл хуҗалыгы турында сөйләшенде, ничек авылда динне сакларга. Анысы әлбәттә бик мөһим, әмма хөрмәтле җәмәгать, анысын да без бик яхшы беләбез. Бүгенге заманда безнең күп яшьләребез зур мегаполисларда яши, шуңа күрә мегаполисларда безнең халкыбызда динне ничек сакларга һәм дә гореф-гадәтләрне таратырга юлларын табып, бу безнең бурычыбыз була. Аллаһның шиксез хикмәте белән заманнар кардинал рәвештә үзгәрде һәм халкыбызның каршысында күп яңалыклар ачты. Бүген татарлар күбесенчә белемле, һөнәрле, нык тормышлы, башка Россия һәм дөнья халыклар белән ник элемтәдә булып, аларның яшәү рәвешләрен бик яхшы таныйлар. Ләкин шул ук вакытта кызганычка каршы динебезгә, телебезгә һәм милли тормышка кызыксыну азая бара. Бүгенге көндә халкыбызда ике төрле капма-каршы тенденция күренә. Берләре диннең радикаль формаларını кабул итеп, иҗтимагый һәм милли тормыштан баш тарталар. Ә икенчеләре татарлыкны һәм динне сабан туйда катнашу һәм бәлешләр ашу белән генә бәйләп, мәчет мәдрәсәләрдән читтә торалар. Һичшиксез икесе дә дөрес түгел, туры юл уртада. Бу хәлләр күп сәбәпле булса да, без татар дин әһелләре аны туктату өчен көчебез җиткән эшләрне кылырга тиешбез. Чөнки ул безнең төп вазифабыз. Аның өчен хөрмәтле бабаларыбыз үрнәк буенча яңа форсатлар табып, халкыбыз белән заманча сөйләргә тиешбез. Ничек Аллаһ Раббыбыз пәйгамбәрләрне билисани каумихи, ягъни үз халыкларының телләрендә җибәрде. Без дә пәйгамбәрләрнең варислары буларак халкыбызның заманга карата сүзләр һәм фикерләр сайлап сөйләргә тиешбез. Бүген фән һәм пиар технологиялар һәр көн яңа ачышлар дөньяга китерә. Алар артыннан өлгермәсәк, халкыбызның артыннан да өлгермәбез һәм нәтиҗәдә югалтырбыз. Аллаһы Тәгалә шушы хәлгә
калдырмасын. Әмма үзегез дә яхшы беләсез, Алланың ярдәме хәрәкәт итүчеләргә генә була. Бу хәлне үзгәртү өчен, минем фикрем буенча, борынгы бабаларыбыз кебек, дини укыту системасыннан башларга кирәк. Әмма бүгенге заманда бу күп дәрәҗәле системасында иң мөһиме мәчетләр каршысында якшәмбе мәктәпләре. Чөнки нәкъ аларга кечкенә балалардан башлап, олы яшьләргә кадәр иң күп халык килеп, дин белән танышалар. Шуңа күрә шушы мәктәпләргә иң зур игътибар биреп, тәҗрибәле укытучылар куярга, кызыклы дәресләр программага сайларга, матур һәм җиңел укыла торган китаплар бастырып, башка бүгенге заманда тәрбия системасында кулланган методларны кертергә кирәк. Һәм шул ук вакытта без аңларга тиешбез. Шушы курсларга килгән халыктан без дин галимнәрне, я Коръән хафизларны, я гарәп телене белүчеләрне, хәтта имамларны да әзерләмибез, дингә мәхәббәт тәрбиялибез. Шунлыктан программалар бик җиңел булып, матур итеп бүгенге заманда илебездә яшәгән дөрес мөселман булу өчен, экстремизм идеологиясыннан саклану өчен иң кирәкле дин нигезләре белән таныштырырга тиеш. Шушы курсларда акыйда, ибадат, тәфсир, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның тарихы һәм ахлак дәресләре белән бергә татар халкында ислам тарихы да мәҗбүри укытылырга тиеш. Мәсәлән, бездә Мәскәүдә бәгъзе курсларда укыла торган татар халкында ислам тарихы башка милләтләрдән булган да дин кардәшләребез кызыксынып укый. Икенчедән, мәчет мәдрәсәләре бездә тарих, психология, фәлсәфә, иктисад һәм башка төрле фәннәрдән актуаль темаларга тирән белүче галимнәрне чакырып, ачык лекциялар һәм семинарлар үткәрү, күргәзмәләр оештыру, яңа китаплар тәкъдим итү, кино күрсәтү һәм башка мәдәни программаларны үткәрү булырга тиеш. Мәсәлән, безнең Мәскәү мәчетләрендә һәм башка урыннарда күп еллар үткәрелә торган шундый төрле дини мәдәният программалар күп халыкның игътибарын тарта. Өченчедән, мәхәлләребездә хәйрия үзәге дә булырга тиеш. Чөнки бер-беребезгә ярдәм итүе динебезнең иң бөек нигезләреннән булып, кешеләргә өмет бирә һәм күңелләрен ача. Кызыксынучылар бу турында күбрәк берничә ел элек чыккан башлангыч дини белемнең 3 нигезе исемендәге мәкаләмдә укый ала. Хәзер мөмкин булса, югары дини белем турында бер-ике сүз дә әйтәсем килә. Һичшиксез, бүгенге заманда халкыбызга файда китерә торган, фәтвәләр бирергә әзер булган зур дин галимнәре бик кирәк. Шундый галимнәр дини белемне тирән белүе белән бергә дөньяви фәннәрен, халык икътисади, иҗтимагый тормышларын яхшы танырга тиешләр. Аның өчен югары дини йортларында дини булмаган, иң яхшы университетларда, академияларда укытылган дәрәҗәсендә дөньяви фәннәре дә бирелергә тиеш. Дини дәресләр, иске китаплар һәм борынгы гасырларда кулланган программалар буенча түгел, хәзерге заманда хусусый рәвештә әзерләнгән дәрес китаплар, яңа методиклар аркылы укытылырга тиеш. Аларны әзерләү өчен әлбәттә мөселман дөньясында булган тәҗрибәне өйрәнергә кирәк. Әмма аның белән бергә бу турыда булган халкыбызның мирасында Россия һәм Батыш илләрендә бик җитди булган академик ислам тикшерүләрне дә онытмаска кирәк. Һәм һәр тарафтан безгә кулай булган иң яхшы казанышларны алып, үзебезнең системага куярга бик файдалы булыр дип уйлыйм. Мәсәлән, халкыбызның күрәнекле галиме Муса Жаруллах Бигиев үзе күп еллар дәвамында Россиядә, ислам дөньясында, Европада, хәтта Һиндстанда һәм Япониядә күп төрле укыту системаларын күреп, дини һәм дөньяви фәннәрне тирән өйрәнеп, гомернең соңгы елларында 1946 елда язылган Әл-Җамиа Әл-Исламия Әл-Илмия Гыйльми Ислам университеты китабында Ислам университетында мөҗтәһидләр, мөфтиләр әзерләү программасын тәкъдим иткән. Кызыксынучылар аның турында үткән елда чыккан Муса Бигиевнең Ислам университеты концепциясе исемле мәкаләбездә укый алыр. Һичшиксез, бүгенге заманда бу галимыбыз тәкъдим иткән концепциясын тулысынча алып кулланырга мөмкин түгел.
Әмма хәзерге татар илаһиятен яңадан торгызырга ниятләгән университетлар һәм академиялар аны өйрәнмичә максатларына ирешмәсләр. Халкыбызның тагын бер бөек галиме мөфти Ризаэддин Фахриддин «Саллу Аллаха илман нафи'ан ва та'аввазу биллахи мин илми ла янфа». Аллаһ Тәгаләдән файдалы гыйлем сорагыз һәм аңа файдасыз гыйлеменнән сыйыныгыз хадисның аңлатмасында һәр гасырда һәм һәр өлкәдә мөселманнар үзләре өчен нинди гыйлемнәр файдалы һәм нинди гыйлемнәр файдасыз икәнлеген тикшереп торырга, мәдрәсә программаларын шуңа яркалаштырырга, шәкертләрнең гомерләрен мәгънәсез урынга әрәм итүдән сакларга тиешләр. Чөнки кайбер гасырда һәм кайбер мәмләкәт өчен файдалы булган кайбер гыйлемнәр икенче бер мәмләкәттә һәм башка гасырдагы халыклар өчен файдасыз, бәлки зарарлы булырга һәм кайбер заманнарда зарарлы саналган гыйлемнәр икенче бер гасырда файдалы булырга мөмкин дип язган иде. Анысын да әйтәсем килә. Татар илаһиятның байлыгын бөтен дөньяга ачу да безнең өстебездә инсаният каршысында булган зур бурыч. Чөнки миңа калса, хөрмәтле бабаларыбыз калдырган мирасында бүгенге заман глобаль проблемаларының шешеләне табылуы да мөмкин. Ничек үткән айда Марҗани исемендәге тарих институты Оксфордта инглиз телендә Алтын Урда тарихына багышлаган китапны матур итеп тәкъдим итте. Шулай ук татар дини фикерләрне турында китапта инглизчә, гарәпчә, төркчә һәм башка телләрдә булып бөтен дөньяга таратылырга тиеш дип уйлыйм. Хөрмәтле мөфтиебез Равил хәзрәт Гайдиннең хикмәтле сүзләренә кушылып, тагын бер кат кабатлыйм. Өмет итәбез, бу әһәмиятле вазифаны оештырылган Болгар Ислам академиясе чынлап зур фәнни тикшерү академик үзәге булып, бөтен дөньяга татар дини мәктәпнең гуманистик көчен ачып үтә алыр иншаллах. Аллаһ Раббыбыз изге хезмәтләребездә ярдәмләрен, бәрәкәтләрен бирсә иде, чынлап та файдалы гыйлем биреп, файдасы булмаганнардан сакласа иде. Хөрмәтле президентыбыз, мөмкинлек булганлыктан сезгә китапларымны бүләк итәргә телим. Рәхмәт, Ислам хәзрәт, мөхтәрәм җәмәгать, хәзер минем өчен сезгә әйтә торган иң авыр сүзне әйтү вакыты җитте. Вакытыбыз күптән тәмам. Шуңа күрә дә инде хәзер без йомгакларга тиешбез. Һәм шуннан да без инде 17 сәгать 30 минутта бетергә тиеш идек. Хәзер без ярты сәгать эшләдек. Һәм шуңа күрә дә без хәзер резолюцияны кабул итәргә тиешбез. Резолюция инде без елдагыча сезгә һәрберегезгә аның проектын тәкъдим иттек. Һәм инде резолюцияга өстәмәләр һичшиксез булачак, чөнки безнең секциялардан да тәкъдим булды. Ул тәкъдимнәрнең барысы да әле бу резолюциягә кирип җитмәде. Аларны иншалла керттербез. Һәм инде резолюцияның кабул ителгән варианты, ул тулыландырылган варианты, ул Татар конгрессының рәсми сайтына урнаштырылачак. Һәм аннан соң да инде сез кайбер фикерләрегезне әйтә алачаксыз. Шуңа күрә әйдәгез, менә бу резолюцияны нигез итеп кабул итәбез дип кулыбызны күтәрик. Кемдә кем менә шул проектны кабул итәргә риза, нигез итеп кулыгызны күтәрегез. Рәхмәт, каршылар юктыр дип өметләнәбез. Шуңа күрә дә без менә безнең форумда катнашкан өчен Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миннехановка, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Хәйрулла улы Мөхәммәтшинга зур рәхмәтләребезне әйтәбез. Һәм сезнең барыгызга да бик зур рәхмәт килүегез өчен, катнашуыгыз өчен, менә бүген һәм кичә әйткән фикерләрегез өчен. Иншалла алга таба да шулай бергәләп җыелып, үзебезне борчыган мөһим проблемалар хакында сөйләшү өчен мөмкинлек табарбыз дип уйлыйм.